Шәһәрнең Яруллиннар исемендәге балалар сәнгать мәктәбендә кызы урак өсте уку йортында кабул итү комиссиясе эшли. Дөресрәге укырга керергә теләүчеләр имтихан тапшыра, белем алырга теләүчеләр агымы зур булса да, мәктәп педагогларга кытлык кичерә икән. Биредә хәзерге вакытта хореография һәм фортепиано кебек белгечлекләр буенча укытучылар җитми. Я уже каждый год говорю, с 2012 года школа прошла реформу. И с 2014 года у нас изменились некоторые программы, то есть увеличилось количество лет обучения. В связи с этим не было набора на хореографию 2 года подряд. И увеличились часы обучения по фортепиано. И получается, что вот так нынче нет по муниципальному заданию нет бюджетных мест. Аделина Бочкарова тормышын вокал белән бәйләргә тели, шуңа да ул хыялы башлангычы итеп музыка мәктәбен сайлаган. Что для тебя есть? Это пение, танцы, что идет от души. Как готовилась к экзамену? Я сначала не готовилась, 2 дня осталось, и я уехала к бабушке, и там приготовилась. Укырга керүчеләрнең кәйфләре күтәренке булса да, дулкынлану хисен алар яшерми. Тимур Фаязовка имтиханнарга әзерләнүдә якыннары ярдәм иткән. Как ты готовился к экзамену? Рисовала рисунки. А с кем? Кто тебе помогал? Мама. Стараюсь помогать во всем, его, как сказать, достижениях. Горжусь им, что он хочет долго так учиться, что ему нравится это. Бу уку елында коронавирус йогышы белән бәйле рәвештә балаларны кабул итү кайбер үзгәрешләр белән башкарыла. Имтихан тапшырганда дистанция, битлек режимы һәм башка санитар гигиена таләпләре саклана. Если осознанное обучение идет как науке, это нужно с 10-11 лет. А если ребенок обычно еще писать, говорить не умеет, уже рисовать. То есть рисовать можно с нуля, а осознанное уже с 10-11. Якын киләчәктә укучылар 3-5 сентябрьдә Мамадышта узачак Созвездие йолдызлык телевизион яшьләр эстрада сәнгате фестивалендә катнашырга ниятли. Шәһәр республиканың 4 районыннан килгән кунакларны яшьлек скверы мәйданчыгында кабул итәчәк.